Ол çürügen indi. Ол аның гомер беткәндер инде. Biz килгәндә дә Айбаш авылы мәчетенең манарасы төшеп кадалган килеш тора идем. Ярым айы калайлары, ширгән такталары янында ятам. Көчле җил искергән мәчет манарасын булай җимерер дип беркем дә уйламаган. Кадалган гына манара. Түбә исән калган. Biz ne ol kuandırdı indi biraz. Çünkü tüvesi de cimrilen olsa bizim işler harap iyi. Аварийный мне сразу курена, ну его мне ремонтировали, делали мне. Ну все, анда нигезләрне мне карагыз, нигезләр чин түгел, анда тишеге бар. И вот мне нәрсәсе төшеп киткән менә. Ана бит можно я больница на наш дом. Мәчеткә төзекләндерү кирәклеге дә күренеп тора. Диварларындагы буяулары да искергән. Аның нигезен каплап торучы такталары да куба башлаган. Менә шундый зур ярыклар барлыкка килгән. Әлеге мәчет 1855 елда ук төзелә. Районның иң борынгы мәчете ул. 1910 елларда аны такта белән тышлыйлар. 30 елларда ябыла, монда клуб урнаша, ләкин манарасы киселми. Моны авыл халкы әле дә мөгъҗизага тиңли. Совет чорында районда манарасы сакланган бердән-бер гыйбадәт йорты була ул. Тарихи һәйкәл итеп регистрироваться ителгәннән соң шушы мәчеткә ремонт ясалды. Түбәсе алыштырылды, уллакта манарасын жаңадан ремонтладылар. 90 елларда буяп, моторлап, кичкене әйтегендә косметический ремонт үткәрелә. 2017 елның февралендә авылга танылган архитектор Александр Попов килә. Мәчетнең манарасын тулысынча реставрацияләүне ул 5 миллион сум дип бәяли. Әмма ул чакта мәчет төзекләндерелмичә кала. Халык аны үз көче белән ремонтлап тора, ләкин сәдәха белән генә булмый диләр. Хәзер манара урынын капларга җыйналар. Biz аны томалап куябыз инде, һичшиксез анда уже biz рәтләп куйдык инде күп мәдәрлешен. Анда генбәскә үтеп каплап, яңгыр, штук кар килмәскә каплап куябыз моны капиталь ремонтлаганчы. Bu binaga artık ziyan kılmay торган итеп biz bunu саклаячакбыз. Аллаһ ярдәме белән, халык ярдәме белән, дәүләт ярдәме белән biz bu эшне инде башлап җибәрәбез, башланган эш беткән эш ди. Ләкин мәчетнең нигезеннән үк яңартырга кирәк диләр авыл җирлегендә. Бина тарихи һәйкәлләр исемлегенә кергәнлектән бар эшне республиканың мәдәни мирас объектларын саклау комитеты белән киңәшләшеп башкарырга кирәк. Белгечләр килмичә манараны да урыныннан кузгата алмыйлар. Тарихи мәдәни объект Татарстан регистрына кертелгән. Шуңа күрә без инде шул комитет белән, дәүләт комитеты белән киңәшеп, нәрсәдән эшне башларга. Бүген менә Рауль Фаритович Хисамуддинов безнең район башлыгы төзелеш буенча урынбасарына күрсәтмәләр бирде. Хәзер шул эшне башлап җибәрдек. Тиз көннәрдә тотарбыз дип уйлыйм. Без дәүләт комитетына мөрәҗәгать иттек. Биредә искәртүләренчә иртәгә Айбашта комитетның күчмә утырышы узачак. Архитектор һәм төзүчеләр мәчетнең торышына бәя бирергә тиеш. Шуннан соң гына нәтиҗә чыгарыла. Манарасы булмауына карамастан монда бүген дә намаз укыдылар. Авыл халкы бинаның үзенә зыян килмәгәндер һәм комиссия эшкә керүдән мәхрүм итмәс дип ышанам. Биектау районыннан Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.